Язгы ташкынны районда хәүеф-хәтәрсез үткәрү буенча төрле чаралар күрелә. 25 март көнне район хакимиятенең утырыш залында гадәттән тыш хәлләр һәм язгы ташкынга каршы тору комиссиясының утырышы үтте. Аның эшендә авыл советы авыл биләмәләре башлыклары, районның юл хуҗалыгы, янгын сүндерү, элемтә, газ, мәгариф һәм башка хезмәтләрнең җаваплы кешеләре катнашты. Утырышны алып баручы хакимият башлыгының төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалыгы буенча урынбасары, районның ташкынга каршы комиссиясе рәисе Илнур Хәйбрахманов район территориясендә язгы ташкын чорында гидротехник корылмаларның, күперләрнең, коммуналь энергетика челтәрләренең, инженерлык коммуникацияларның, елгаларның су дәрәҗәсен күтәрүне оештыруны әзерлек мәсьәләләре буенча чыгыш ясады. Белүебезчә, районда Агыйдел, Сүн һәм Базы елгалары янында урнашкан авыллар хәүеф астында. Аккүз авыл биләмәсенең Кыпчак, Ябалак биләмәсенең Ябала һәм Илеш авылларын су басу куркынычы аеруча зур. Су ташу чорында гадәттән тыш хәлләр килеп чыгу куркынычы аеруча Эттәй, Кушбакты һәм Сүлте гидротехник корылмаларда бар. Әйтергә кирәк, быел кар катламы башка елларга караганда калынрак һәм су басу очрагы да югарырак. Согласно данным Верхнеаркеевской метеостанции, запасы воды в снеге на полях выше прошлогоднего уровня. Запас воды в слое снега составляет 142 мм. В прошлом году 69, это в 2 раза больше. Высота снежного покрова 62 см, в прошлом году 47 см. Тоже выше прошлогоднего. А промерзание почвы доходит до 71 см, выше прошлогоднего уровня. В прошлом году было 22 сантиметра. Осадки в среднем составляют 48 мм, выше прошлогоднего уровня. Также в прошлом году было 25 мм. На основании чего можно предположить, что вероятность большого половодья в текущем году очень высока. Конечно, многое зависит от характера погоды в весенний период. Например, чередование плюсовой температуры днем с ночными заморозками уменьшит вероятность большой воды. А вот если плюсовая температура установится круглосуточно, да еще с осадками в виде дождя, то в этом случае вероятность большой воды очень высока. Поэтому при подготовке паводка нужно готовиться к тому, что паводок может проходить и по наихудшему сценарию. Республикада 1 марттан 31 мартка кадәр көнкүрештә газ белән куркынычсыз файдалануны пропагандалау буенча айлык бара. Дүртиле газ филиалының Илеш район эксплуатация хезмәтенең вакытлыча начальник вазифасын башкаручы Ревмир Шафиков газ җиһазларын кулланганда куркынычсызлыкны пропагандалау, газ приборларыннан файдаланганда халык белән аварияларны һәм бәхетсезлек очракларын кисәтү буенча чыгышы тыңланды. Утырышта язгы ташкынга каршы туру комиссиясының карары кабул ителде һәм җаваплы кешеләргә эшләр йөкләтелде. Язгы ташу вакытында булган барлык гадәттән тыш хәлләр торышын 112 5 20 93 яки 8 917 740 06 02 телефоннары аша хәбәр итәргә мөмкин. Айгөл Малаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.